Шираттагы матур кытлау хаты айырыша жылы дуслык мөнәсәбәте белән сугарылган. Үзенең якын дустын, Аюпова Мәвлүдә Алимҗан кызын 55 яшьлек гүзәл юбилее белән Сания Атбәс кызы Аюпова кытлап иң жылы теләкләрен җиткерергә булган. Белмим, нинди җүләр һәм бәхетсез кеше уйлап чыгарган булгандыр. Хатын-кызлар арасында дуслык була алмый дигән сүзләрне. Без моның турыдан-туры капма каршы фикернең дәлиле. Менә инде дистәләгән еллар без аның белән дус булып, аралашып, кайгы шатлыкларны бүлешеп, уңышларыбызга куанышып, матур гомер итәбез. Без аралашуыбыздан файда эзләмибез һәм мөнәсәбәтебездә кара көнләшүгә дә урын юк. Шулай итеп, туган көнендә аяз күк сиңа сәламәтлек баганы бүләк итсен. 100 яшеңә җитәрлек язмыш гел дөрес юлда гына йөртсен. Дустым, без синең ел сайын туган көннәреңне үткәрәбез, ә син елдан-ел яшәрә барасың. Син мин белгән кешеләр арасыннан иң якты күңеллесе, өстәвенә иң матуры да. Кайчан минем кайгым йөрәгемдә, мин сиңа барам. Шатлык белән уртаклашырга теләсәм, мин сиңа барам. Әгәр миңа киңәш кирәксә дә, мин сиңа барам. Һәм һәр вакыт ни теләгәнемне синдә табам. Син минем белән бергә моңсуланасың. Кирәк чакта сүзең белән дә, эшең белән дә ярдәм итәсең. Синең белән барысы да яңа төскә чума, яңа мәгънә барлыкка китерә. Туган көнең белән сине кадерле дустым. Безнең дуслык еллары синең йөрәгеңә дәрт өстәп, күңелеңә яшьлек яме өстәсен. Синең яныңда гел яхшы кешеләр генә була ала, чөнки син үзең дә шуларның берсе. Син гел матурлыкка омтыласың. Шуңа күрә тирә-юнеңне чәчкә гөлләргә күмәсең. Минем теләгем шундый ук матур булып, мәңге кал. Ә бүген бәйрәмең көнендә бар эш мәшәкатьләреңне онытып, ял ит. Әй дускаем, аксын да, аксын гомер, өметләр шартлап сынсын, күзләргә яшьләр тулсын, йыгылган чаклар булсын, сыгылган чаклар булсын. Сирәк-мирәк баш очыннан бәхет кышлары үтсен, күзләре җанны үтсен дә салкын кышлары көтсен. Гөнаһлар сулга борсыннар, ялгышлар ашыктырсын, тик гомер шулай узсын. Хәтта безнең хаталарга кешеләр гашык булсын. Хөрмәтле Мәвлүдә Алимҗановна, матур юбилеегызның кытлау сүзләрен шундый ук җырда дәвам итәр. Озак еллар шушылай дус килеш, аралашып гомер кичерегез. Бәхетле булыгыз. Сиңа авыр чакларда күңелеңә шатлык тулсын, бәхетле якыннардан чын дусларың терәк булсын. Сиңа авыр чакларда насибә, тик сиңа бүген сагышларны онут, елмаеп яшә. Йолдызларда күктән сиңа эндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхетле якыннардан чын дусларың терәк булсын. Сиңа авыр чакларда күңелеңә шатлык тулсын, бәхетле якыннардан чын дусларың терәк булсын. Сиңа авыр чакларда
şatılık dolsun, bäxtdirli yakınlardan. Cın dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda. Güneliğe şatılık dolsun, bäxtdirli yakınlardan. Cın dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda. Köngeliden çıkma matur dilekler. Şatılık da kaygıda bulik biz birge. Ayırmasın yazmış bizini ömürge. Köngeline şatılık dolsun, bäxtdirli yakınlardan. Cın dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda. Köngeline şatılık dolsun, bäxtdirli yakınlardan. Cın dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda. Köngeline şatılık dolsun, bäxtdirli yakınlardan. Cın dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda. Köngeline şatılık dolsun, bäxtdirli yakınlardan. Cın dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda.